Саба районы Кауи Байкеев исемендәге Икшермә кадет мәктәп-интернатының 45 укучысы кадетлар сафына басты. Укучылар туган илне, ватанны сакларга әзерләнергә ант иттеләр. Мәктәп өчен әһәмиятле тантанада мәктәп коллективы, хакимият вәкилләре, укучыларның әти-әниләре катнашты. Ел сайын кадетлар саны арта бара. Бу елда аларның сафларын әлеге мактаулы статуска лайык булырга теләкләре булган укучылар тулыландырды. Кадет формасында үзләренә килешеп тора. Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов кадетлар сафына кабул ителүчеләргә тоныклыклар, кадет званиеләрдә тапшырды. Бу көнгә алар төгәл итеп хәрби команда бирергә, стройда дөрес итеп йөрергә өйрәнгәннәр. Икшермә кадет мәктәбендә тирәк күрше районнардан гына түгел, Казан шәһәреннән, Нократ аланыннан, Башкортстаннан килеп белем алучылар да күп. Быелны гына килдем, миңа укысым килә. Илмирның әнисе Гөлүсә ханым үзе бала чакта хәрби булырга, шул юнәлештә укырга хыялланган, ләкин тормышка ашыра алмаган. Улының биредә белем алу белән дә ул чын күңелдән горурлана. Бик мактагач килдек монда, нигә экзаменнар биреп карарга. Аллага шөкер үттек. Ошый малаема, улыма яратып йөри. Кадетлар илнең өметле киләчәге, булачак ил сакчылары. Хәзергә кадетларның төп бурычлары уку, белем алу. Аларның күбесе үзләренең киләчәкләрен хәрби хезмәткә багышлауны максат итеп куя. Мәктәптә профориентация юнәлеше буенча да бик ныклы эш алып баралар. Әти-әниләр дә балаларының биредә укуларыннан, тәрбия һәм уку йортындагы шартлардан бик канәгать. Бик сыйландыргыч, Саба районында, шушындай авыл эчендә, шушындай мәхәббәт бина, шундай шаныч тудыра алар укулары. Хәрби тәрбия, мөстәкыйль тормыш, туган йортны, әти-әнине атнага бер тапкыр гына күрү егет-кызларны чын мәгънәсендә чыныктыра, катлаулы тормыш юлына әзерли. Шыннан да безнең мәктәпне бетереп чыгып киткәннән соң балалар әти-әниләр тарафыннан безгә бик күп рәхмәт хатлары ява. Кадет анты кабул итү бик зур вакыйга. Хәзер укучыларның төп бурычы әлеге антка тугры калу. Эльза Әхмәтҗанова, Татарстан яңалыклары, Саба районы.